Һәрвакыттагыча бөек татар телендә исәнмесез дип дәшәм сезгә мин Гөлназ Сәфәрова. Сез Татарстан Яңа гасыр ТНВ Планета телеканалларын карыйсыз һәм безне кабаттан елына бер мәртәбә зур масштаблар белән узучы халыкара татарча диктант проекты очраштырды. Бөтен дөнья татарларын берләштереп торучы татарча диктант акциясе быел 10 тапкыр уздырыла, ә онлайн форматта 5 тапкырын үтә. Татарча диктант яздырылу көннәре итеп быел 14, 15 һәм 16 ноябрь билгеләнде. Димәк, телеэкраннар каршына якынрак килеп утырыгыз, уңайлы урыннарыгызны алыгыз, кәгазь ручкаларыгызны әзерләп куегыз һәм студия кунакларына кушылып, диктант язып, белемегезне тикшереп карагыз. Аллага тапшырып, башлыйбыз. Саннарга күз салыйк. Татарча диктант акциясендә катнашучылар саны геометрик прогрессиядә үсә бара. Акциянең беренче елында 600 кеше катнашкан булса, узган ел бу сан 1 миллион 112 мең 156-га әйләнде. Әлеге диктантны язар өчен 5730 мәйданчык оештырылды. Татарча диктант татар телен үстерү, аны популярлаштыру өлкәсендә иң зур чараларның берсе. Татарча диктант акциясе 2015 елдан бирле уздырыла килүче татар телен үстерүдә зур йогынты ясаучы масштаблы акцияләрнең берсе булып санала. Татарча диктант беренче тапкыр Бөтендөнья татар яшьләре форумы һәм татар телен яратучы иҗади активистлар инициативасы белән оештырылып, зур башлангыч ала. Ел саен әлеге акциядә катнашучы кешеләр, илләр һәм төбәкләр саны арта бара. Татар теле бетеп килә диючеләргә фактлар һәм саннар белән җавап бирик. Беренче елларда акция Татарстанда һәм берничә төбәктә генә үткәрелсә, соңгы елларда ул киң географияле иң зур проектка әверелде. Бүгенге көндә акция 31 илдә һәм Россия Федерациясенең 74 төбәгендә яшәүче милләттәшләребез катнашында уза. Татарстан Республикасының барлык районнары, Казан шәһәренең югары уку йортлары һәм төрле оешмалары әлеге чарага киң җәмгыятьчелекне җәлеп итүгә күп көч куя. Елдан-ел катнашучылар саны арта. Акция мәйданчыкларында һәм онлайн форматта меңләгән кеше үзенең татар телен белү дәрәҗәсен сынап карый. Чараның төп максаты татар телен саклау һәм аны киң җәмәгатьчелек арасында популярлаштыру, грамоталылык дәрәҗәсен күтәрү, татар телен өйрәнүгә кызыксыну уяту. Шулай ук татар халкының милли үзаңын һәм мәдәни үзенчәлеген ныгыту. Диктантны һәр теләгән кеше махсус булдырылган мәйданчыкларга килеп, мөстәкыйль рәвештә безгә, ТНВ Татарстан һәм ТНВ Планета телеканалларында баручы трансляциягә кушылып, яки диктант нокта татар сайтына кереп, клавиатура ярдәмендә онлайн рәвештә дә язарга мөмкин. Ел саен телевизион студиягә диктант язу өчен дәүләт эшлеклеләре, галимнәр, татарның танылган шәхесләре һәм артистлар чакырыла. Хәзерге вакытта без Татарстан Яңа гасыр, ТНВ Планета телеканалларында туры эфирны башлап җибәрәбез. Безне бөтен дөнья татарлары карый һәм һәр теләгән кеше татарча диктант акциясендә катнашып, диктант язып, үзенең көчен сынап, белемен тикшереп карый ала. Узган ел, мәсәлән, э, гаджетлары, клавиатура аркылы диктант язучылар саны 12 меңнән артып китте. Әлеге мөмкинлек быел да бар. Моның өчен түбәндәге сайтка рәхим итегез. Татарча диктант проектының үткәрелү урыны Татарстан Республикасының Милли китапханәсе. Һәр елдагыча без диктантны өч өлешкә бүлеп яздырачакбыз. Беренче өлеш иң катлаулысы. Татар телен һәм аның грамматикасын югары дәрәҗәдә белүчеләр өчен. Татарстан Республикасы һәм Башкортстан Республикасы өчен. Икенче диктант уртача дәрәҗәдә, ул Россия төбәкләре өчен каралган. Һәм өченче диктант алдагы ике диктантка караганда да җиңелрәк. Ул махсус чит илләрдә яшәүче милләттәшләребез өчен сайланылган. Ә сез кайсы диктантны язачаксыз? Сайлый торыгыз. Ә бәлки өчесен дә язып, белемегезне тикшереп карарсыз. Без Татарстан Республикасыннан башлыйбыз. Галимуллин Фуат Галимулла улы, әдәбият галиме, филология фәннәре докторы, профессор, Татарстан Республикасының һәм Россия Федерациясенең атказанган мәдәният эшлеклесе, Россия Федерациясенең атказанган фән эшлеклесе. Димәк, беренче этап, э, һәрбер этапның үзенең э, диктант яздыручысы бар һәм Татарстан э, Республикасы, Башкортстан Республикасы өчен диктант яздыручы кеше, мөхтәрәм кунагыбыз Э, Казан федераль университеты профессоры, э, Филология фәннәре докторы Фоат Галимуллин бүген безнең белән. Фоат абый, исәнмесез, хәерле көннәр. Исәнмесез, исәнмесез. Рәхмәт безгә һәрвакыт килүегез өчен. Сез инде безнең Татарча диктант проектының йөзе дип әйтә алабыз, чөнки һәр ел Фоат Галимуллин безнең белән. Аллага шөкер, Аллага шөкер. Фоат абый, быел Татарстан һәм Башкортстан Республикасы өчен нинди текст укылачак, кем әсәре, әзрәк комментарий биреп, үзегезнең фикерләрегезне әйтеп китсәгез иде. Менә быел Татарстан һәм Башкортстан республикаларында татарча диктант язучылар өчен шулкадәр матур текст сайлап алынган. Мәгълүм булганча, күренекле мәгърифәтчебез, галимебез Каюм Насыйриның тууына быел 200 ел булды. Шул уңай белән аның Кабуснамә дигән әсәреннән бер өзек тәкъдим ителә. Ул шулкадәр матур, татар теленең иң нәфис сүзләреннән торган текст. Ул сезгә дә бик ошар дип уйлыйм мин һәм, әлбәттә, әлеге текстның тәрбияви әһәмияте дә бик зур. Чөнки анда сүз сөйләү әдәбе, сүз сөйләү тәртибе, аның мәгънәсе турында бөек галимебез шулкадәр гади итеп, матур итеп бәян иткән. Менә күрәбез, Каюм Насыйриның бөеклеге әнә шундый өзекләреннән дә күренә икән. Рәхмәт, Фоат абый, алайса Аллага тапшырып башлыйк һәм студия кунаклары белән дә танышыйк. Аларга кушылып сез дә диктант язып карый аласыз. Илфар хәзрәт Хәсәнов, Татарстан Республикасы мөфтиенең беренче урынбасары, Кол Шәриф мәчете имамы, Татарстан Республикасы Иҗтимагый палатасы әгъзасы. Сәгыйтова Гүзәл Рәмзил кызы, Казан шәһәре башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләре буенча урынбасары, филология фәннәре кандидаты. Гүзәл, Казан мэриясе нәрсә белән яши, нинди яңалыклар, нинди проектлар, тамашачыларга әйтеп китсәң иде. Әлбәттә, инде менә әле бу көннәрдә генә Хәйдәр Бигичевны искә алдык. Кайтаваз концерт программасы белән. Ул безнең теге мэриянең үз проекты, Калеб проекты булса да, безнең анда зур өлеш керә. Һәм инде, әлбәттә, безнең татар теле курслары да дәвам итә. Сома Казан, Здравствуй, Казань конкурсының нәтиҗәләренә әзерләнәбез, китап чыгарабыз. Гомумән, 5 еллык менә милли эшләр, нинди эшләр башкарылган, шушы 5 еллыкка да шундый буклет әзерлибез, ул зур эш икән ул. Һәм гомумән Апуш балалар студиясе үз тормышы белән яши. Менә әле шулай ук Елантау дигән спектакль премьерага әзерләнәләр. Декабрьдә безнең бик күп чаралар көтелә. Әлбәттә, хәзер алар шундый юнәлеш алды көчле. Ничектер һәр проектны санап узу бәлки дөрес тә булмас, ләкин менә шушы юнәлешнең һаман тамыр җәя баруына һәм агымның көчәюенә шатланып яшибез. Һәм шулай ук бит әле мэрия аерым да эшчеләрне җыеп бергә хезмәткәрләрне татарча диктант акциясендә катнаша. Әлбәттә, ул татарча диктант инде безнең аерым шундый көн, матур көн. Безнең ул башка диктантларга караганда кешеләр хәтта күбрәк җыела, кызыксыну бар. Без шулай ук артистларны чакырабыз һәм Ул безнең өчен дә менә бүген монда килү дә, мэриядә диктант уздыру да ул диктант язу гына түгел. Ул татар теленә хөрмәт, татар теленә безнең игътибарыбыз һәм инде менә без игътибар итәбез икән, башкалар да аңа битараф калмаслар. Шуңа күрә без татар теленә менә шундый мөнәсәбәттә без булмаса кем булыр дигән һәм безнең арттан кешеләр дә иярер. Шуңа өметләнәбез. Рәхмәт. Сәхәбетдинова Рамилә Әхмәтзакир кызы, Шаян ТВ телеканалының башкарма директоры, педагогика фәннәре кандидаты, Муса Җәлил премиясе лауреаты. Рәмилә апа, сорыйсы килә, хәзерге заман яшьләре турында. Татар телле балалар, Шаян ТВда алар нинди? Хәзерге заман яшьләре белән мин бик горурланам. Балалар белән. Без бит инде балалар белән эшлибез, әйме? Һәм безгә әле теле генә ачылган балалар киләләр. Саян, Саян дип киләләр, анда Шаян дип әйтә башлыйлар. Һәм әлбәттә инде бу алар безнең безнең бит мөхит Шаян ТВда татар телле мөхит. Шуңа күрә алар Шаян ТВга килүгә үзгәрәләр. Чөнки бездә гел бөтен әйбер татарча, татар телендә проектлар, татар телендә без җырлыйбыз, татар телендә без сөйләшәбез һәм Татар телендә үзебезнең туган телебезгә телгә мәхәббәт уятабыз. Менә алар киләләр, аннары соң алар өйләренә кайталар да сөйлиләр әбиләренә, бабайларына, дусларына һәм безнең менә шулай иттереп Шаян ТВның аудиториясе бик зурайды бүгенге көндә. Менә алып баручы балаларга килгәндә 100дән артык бала хәзер бездә йөри һәм алар төрле проектлар алып баралар. Иң мөһиме минем әйтеп китәсем килә әле, менә туган телне үстерүдә Шаян ТВ каналының роле бик зур бит инде, милли мөхит, туган тел һәм әлбәттә инде гореф-гадәтләребезне үстерү. Без менә туган телләр комиссиясе белән бергә эшлибез. Аның җитәкчесе Марат Готыф улы Әхмәтов белән бик күп проектлар эшлибез. Ул безнең Әлифба да, мәсәлән, Шаян Әлифба дигән проект безнең һаман әле ТикТокта җыеп бара үзенең саннарны, карауларны. Һәрбер проект, мәсәлән, Яраткан шигырь дигән безнең проект бар, Балачак җырлары дигән клиплар без чыгарабыз. Һәм иң мөһиме беләсезме, нәрсә дип әйтмәкче булам, менә тамашачыларга карап әйтәм. Шаян ТВ каналын сайтын ачсагыз, Шаян ТВ ру, анда Балачак җыры дигән безнең проект бар. Шул проектта балалар карыйлар, анда җырлар бар, аның минусовкасы, аранжировкасы әзерләнгән инде. Алалар һәм төрле алда җырла, төрле проектларда җырларга була. Аның тексты да бар. Без инде китап та итеп, аны Татарстан китап нәшрияты белән чыгардык. Татар телен өйрәнәм дигән балаларга һәм менә күп кенә әти-әниләр дә безгә мөрәҗәгать итәләр, бөтен мөмкинлекләр дә бар. Ә иң мөһиме, ул әле безнең татар телендә сөйләшә һәм белә торган татар журналистларын әзерләү. Һәм тагын да мөһимрәк безнең бар, ул без татар интеллигенциясен тәрбиялибез. Чөнки Шаян ТВга йөргән бала, ул инде Апуш театр студиясенә дә йөри, ул ниндидер татар нинди чаралары бар, ул аларны күрә, ул анда катнаша һәм менә шулай иттереп татар интеллигенциясе барлыкка яңа буыны үсте. Ә менә инде Шаян Шорс дигән программа ачып, без милли журналистиканы үстерүгә, милли журналистиканың яңа буынын үстерәбез. Хәсәнов Райнур Рәүф улы, Бөтендөнья татар яшьләре форумы иҗтимагый оешмасы рәисе, татар яшьләре белән эшләү комитеты җитәкчесе, тумышы белән Башкортстан Республикасының Бәләбәй шәһәреннән. Райнур һәр елны диярлек Татарча диктант акциясендә катнаша, чөнки ул әлеге проектның оештыручылары рәтендә. Райнур, Татарча диктант акциясе турында кызыклы фактлар. Әйе, беренче белешмә әзрәк кенә биреп китсәң. Беренче акция безнең 2016 елда узды. Ул вакытта бары тик берничә мең кеше әлеге акциядә катнашкан инде. Хәзер инде менә 10нчы тапкыр ул уздырыла һәм бүгенге көндә безнең миллионнан артык бөтен дөнья буенча татарча яратучы, татарча белүче кешеләр онлайн форматмы, офлайн форматмы булсын, диктант яза. Гомумән килгәндә, инде бөтен дөнья буйлап безнең 10 меңнән артык мәйданчык ел саен оештырыла. Ул инде күп өлеше Татарстанда, аннары Россия Федерациясе регионнарында һәм инде чит илдә шулай ук яшәүче безнең милләттәшләребез бергә җыелып, диктант нокталары оештырып, бергә диктант язалар. Райнур, ә бәлки син теге куелачак планнарда булган рекорд сугу турында да әзрәк әйтеп китерсең? Әйе, безнең киләчәккә, киләчәктә инде, киләсе елларда, Аллаһ теләсә, офлайн рекорд кую теләге бар. Хәзерге көндә инде дөньяда бергә җыелып язган диктант кеше саны күләменә килгәндә инде ул 3500 кеше. Франциядә язганнар диктант француз телендә. Инде без 4000 кешене җыеп бер урында. Безнең максатыбыз 4000ннән артык кешене бер урында җыеп татарча диктант яздыру, Аллаһ бирсә. Алла бирсә. Ә быел без татарча диктантка өстәп интерактив та кертергә булдык. Хәзер секундомер куябыз һәм вакытка синнән сүзләр сорыйбыз. Нинди хәреф язылганлыгын син төгәл әйтеп бирергә тиешсең. Аннан соң дөрес түгел җавапларны, дөрес җавапларны бергә билгеләячәкбез. Дуслар, сез дә кушыла аласыз, белемегезне тикшереп карагыз, ничә секундта дөрес җавапларыгызны бирерсез икән. Башладыкмы? Димәк, секундомерны кушабыз, кайсы сүздә нинди хәреф төшеп калган. Кахвә яисә кахвә. Йомшак х. Язырга яисә язарга. Язарга. Хәтирә яисә хатирә. Хатирә. Шөгыль ö белән яисә шөгыль о белән. Ö белән. Канәгать ә белән яисә канәгать о белән. О белән. Сурәт у белән яисә сүрәт у белән. У белән. Бер хата. Шөгыль ö белән. 5 минус белән. Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр! Менә без ел дәвамында татар телендә сөйләшүебезне, аны белүебезне камилләштерү өлкәсендә даими эш алып бардык, китаплар укыдык, үзебезнең гаиләләребездә татар теле мохите булдырырга тырыштык һәм гомумән, әйе, татар телендә сөйләшү, аралашу ны без үзебез өчен бер матур максат итеп куйган идек һәм менә хәзер инде шуның нәтиҗәләрен җыяр вакыт та җитте. Бүгенге диктант тексты Татарстан һәм Башкортстан республикаларында язучылар өчен бик матур итеп сайланган. Мәгълүм булганча, инде әйтелгәнчә, быел Каюм Насыйриның 200 еллыгы булды, шул уңай белән аның Кабуснамә дигән әсәреннән кечкенә генә бер өзек тәкъдим ителә. Әйдәгез, бисмилланы әйтеп, эшне башлыйк, нәтиҗәсе уңышлы була күрсен. Башта текст белән таныштырып чыгам. Игътибар белән тыңлагыз. Эй, улым, һөнәрләрнең иң күркәме сүз һөнәредер. Адәм башка җан ияләреннән ун тапкырга өстенрәк итеп яратылган. Бу өстенлекләрнең бишесе адәмнең эченә яшеренгәннәр, ә калган бишесе тыштан ук күренеп тора. Болар, уйлый белү, хәтер, хыяллана белү, аера һәм сөйләшә белү, ишетү, күрү, кул белән тотып танып белү, ис тою, тел белән татып тоя белү. Бу сыйфатларның кайберләре хайваннарда да бар, ләкин кешедә булган кадәр дәрәҗәдә түгел. Шуңа күрә кеше барлык хайваннар өстеннән хакимлек итә алучы патша ул. Санап чыккан бу ун көчнең иң хикмәтлесе, тел осталыгы һәм күркәм сүзлелек. Шуны аңла һәм матур сөйләшергә өйрән. Һәрвакыт йөзең мөлаем, сөйләгән сүзләрең мәгънәле булсын. Сүзеңне урынсызга сөйләмә, кирәксез, урынсыз урында сөйләгән сүз, яхшы булса да, яман итеп кабул ителер. Файдасыз сүзне дә сөйләмә, чөнки андый сүз үзеңә зыян гына китерер. Сөйләгән сүзең мәгънәле, телең татлы, йөзең якты булсын. Татлы телле кешенең дуслары күп булыр дип юкка гына әйтмәгәннәр борынгылар. Татлы телле кеше сүзнең җаен тапмый торып сүзен әйтмәс. Урынсызга сөйләгән сүз ничаклы гына тәмле булса да, ачы тоелыр. Сөйли белеп сөйләмәсәң, зыяны үзеңә әйләнеп кайтыр, файдасы булмас. Шуңа күрә кайчагында дәшми калганың да яхшырак. Менә шушындый текст, әйе. Бик җиңел һәм матур. Текстта безнең карашка берничә авыр сүз бар кебек. Алар, адәм, хакимлек, мөлаем. Адәм, мәгълүм булганча, дини өйрәтүләр буенча дөньяга иң беренче яратылган кеше, адәм. Хакимлек ул өстенлек, җитәкчелек дигән мәгънәләрне белдерә. Ә мөлаем сүзе ул инде сөйкемле, ачык кеше. Менә шундый сүзләр бар кебек, ләкин аларны барыбыз да инде беләбез, кулланып сөйләшәбез, ләкин шулай да аларга менә шушылай игътибар итәргә булдык. Инде башлыйк. Эй, улым! Һөнәрләрнең иң күркәме сүз һөнәредер. Һөнәрләрнең иң күркәме сүз һөнәредер. Адәм башка җан ияләреннән ун тапкырга өстенрәк итеп яратылган. Адәм башка җан ияләреннән ун тапкырга өстенрәк итеп яратылган. Ун тапкырга өстенрәк итеп яратылган. Бу өстенлекләрнең бишесе. Бу яңа җөмләме? Яңа җөмлә, ие. Бу өстенлекләрнең бишесе Адәмнең эченә яшеренгәннәр. Бу өстенлекләрнең бишесе Адәмнең эчендә яшеренгәннәр. Ә калган бишесе тыштан ук күренеп тора. Ә калган бишесе тыштан ук күренеп тора. Бу өстенлекләрнең бишесе Адәмнең эчендә яшеренгәннәр, ә калган бишесе тыштан ук күренеп тора. Болар уйлый белү, хәтер, хыяллана белү. Болар уйлый белү, Хәтер, хыяллана белү, аера һәм сөйләшә белү, аера һәм сөйләшә белү. Ишетү, күрү, ишетү, күрү. Кул белән тотып танып белү, кул белән тотып танып белү. Ис тою, ис тою, тел белән татып тоя белү, тел белән татып тоя белү. Бу җөмлә тиңдәш кисәкләрдән тора дип әйтергә мөмкин. Шуңа күрә яңадан укып чыгыйк әле. Болар, уйлый белү, хәтер, хыяллана белү, аера һәм сөйләшә белү, ишетү, күрү, кул белән тотып танып белү, ис тою, тел белән татып тоя белү. Тел белән татып тоя белү. Яңа җөмлә. Бу сыйфатларның кайберләре хайваннарда да бар, ләкин кешедә булган кадәр дәрәҗәдә түгел. Шуңа күрә кеше барлык хайваннар өстеннән хакимлек итә алучы патша ул. Бу сыйфатларның кайберләре Бу сыйфатларның кайберләре хайваннарда да бар. Хайваннарда да бар. Ләкин кешедә булган кадәр дәрәҗәдә түгел. Ләкин кешедә булган кадәр дәрәҗәдә түгел. Шуңа күрә кеше Шуңа күрә кеше барлык хайваннар өстеннән хакимлек итә алучы патша ул. Барлык хайваннар өстеннән хакимлек итә алучы патша ул. Барлык хайваннар өстеннән хакимлек итә алучы патша ул. Яңа фикер башлана. Санап чыккан бу ун көчнең иң хикмәтлесе, тел осталыгы һәм күркәм сүзлелек. Санап чыккан бу ун көчнең Санап чыккан бу ун көчнең иң хикмәтлесе, тел осталыгы һәм күркәм сүзлелек. Санап чыккан бу ун көчнең иң хикмәтлесе тел осталыгы һәм күркәм сүзлелек. Шуны аңла һәм матур сөйләшергә өйрән. Һәрвакыт йөзең мөлаем, сөйләгән сүзләрең мәгънәле булсын. Шуны аңла һәм матур сөйләшергә өйрән. Һәм матур сөйләшергә өйрән. Һәрвакыт йөзең мөлаем. Һәрвакыт йөзең мөлаем. Сөйләгән сүзләрең мәгънәле булсын. Сөйләгән сүзләрең мәгънәле булсын. Яңа җөмлә. Сүзеңне урынсызга сөйләмә. Сүзеңне урынсызга сөйләмә. Кирәксез урынсыз урында сөйләгән сүз, кирәксез урынсыз урында сөйләгән сүз яхшы булса да, яман итеп кабул ителер. Бу яңа җөмләме? Ә? Яңа җөмләме? Яңа җөмлә. Кирәксез, урынсыз урында сөйләгән сүз. Кирәксез, урынсыз урында сөйләгән сүз яхшы булса да, яман итеп кабул ителер. Яхшы булса да, яман итеп кабул ителер. Яңа җөмлә. Файдасыз сүзне дә сөйләмә, чөнки андый сүз үзеңә зыян гына китерер. Файдасыз сүзне дә сөйләмә. Чөнки андый сүз Үзеңә зыян гына китерер. Үзеңә зыян гына китерер. Алдагы җөмлә. Сөйләгән сүзең мәгънәле, телең татлы, йөзең якты булсын. Сөйләгән сүзең мәгънәле. Сөйләгән сүзең мәгънәле. Телең татлы. Йөзең якты булсын. Бу җөмлә тәмам. Татлы телле кешенең дуслары да күп булыр дип юкка гына әйтмәгәннәр борынгылар. Татлы телле кешенең, татлы телле кешенең дуслары күп булыр дип Юкка гына әйтмәгәннәр борынгылар. Юкка гына әйтмәгәннәр борынгылар. Яңа фикер башлана. Татлы телле кеше сүзнең җаен тапмый торып, сүзен әйтмәс. Татлы телле кеше сүзнең җаен тапмый торып, сүзен әйтмәс. Татлы телле кеше сүзнең җаен тапмый торып, сүзен әйтмәс. Яңа җөмлә. Урынсызга сөйләнгән сүз, ничаклы гына тәмле булса да, ачы тоелыр. Урынсызга сөйләнгән сүз, Ничаклы гына тәмле булса да, ничаклы гына тәмле булса да, ачы тоелыр. Яңа җөмлә. Сөйли белеп сөйләмәсәң, зыяны үзеңә әйләнеп кайтыр, файдасы булмас. Сөйли белеп сөйләмәсәң, зыяны үзеңә әйләнеп кайтыр. Файдасы булмас. Файдасы булмас. Иң соңгы җөмлә. Гафу итегез, тагын бер мәртәбә шушы җөмләне кабатлагач. Яхшы. Сөйли белеп сөйләмәсәң, зыяны үзеңә әйләнеп кайтыр. Файдасы булмас. Һәм иң соңгы җөмлә. Шуңа күрә кайчагында дәшми калганың яхшырак. Шуңа күрә кайчагында дәшми калганың яхшырак. Тәмам. Хәзер инде бик игътибар белән карап утырыгыз. Текстны яңадан укып чыгабыз. Гафу итегез, Фуат абый, әсәрнең исемен тагын бер кат әйтмәссез микән? Каюм Насыйриның Кабуснамә дигән әсәреннән бу. Кабуснамә. Укыйбыз. Әй, улым! Һөнәрләрнең иң күркәме сүз һөнәредер. Адәм башка җан ияләреннән ун тапкырга өстенрәк итеп яратылган. Бу өстенлекләрнең бишесе адәмнең эчендә яшеренгәннәр. Ә калган бишесе тыштан ук күренеп тора. Болар, уйлый белү, хәтер, хыяллана белү, аера һәм сөйләшә белү, ишетү, күрү, кул белән тотып, танып белү, ис тою, тел белән татып тоя белү. Бу сыйфатларның кайберләре хайваннарда да бар, ләкин кешедә булган кадәр дәрәҗәдә түгел. Шуңа күрә кеше барлык хайваннар өстеннән хакимлек итә алучы патша ул. Санап чыккан бу ун көчнең иң хикмәтлесе, тел осталыгы һәм күркәм сүзлелек. Шуны аңла һәм матур сөйләшергә өйрән. Һәрвакыт йөзең мөлаем, сөйләгән сүзләрең мәгънәле булсын. Сүзеңне урынсызга сөйләмә. Кирәксез, урынсыз урында сөйләгән сүз, яхшы булса да, яман итеп кабул ителер. Файдасыз сүзне дә сөйләмә, чөнки андый сүз үзеңә зыян гына китерер. Сөйләгән сүзең мәгънәле, телең татлы, йөзең якты булсын. Татлы телле кешенең дуслары күп булыр дип юкка гына әйтмәгәннәр борынгылар. Татлы телле кеше сүзнең җаен тапмый торып, сүзен әйтмәс. Урынсызга сөйләнгән сүз, ничаклы гына тәмле булса да, ачы тоелыр. Сөйли белеп сөйләмәсәң, зыяны үзеңә әйләнеп кайтыр, файдасы булмас. Шуңа күрә кайчагында дәшми калганың яхшырак. Барлык тамашачыларга һәм биредә язган дусларыбызга, кардәшләребезгә зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр барыбыз да сау, сәламәт булыйк, имин яшик. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, бик мәгънәле һәм шундый кирәкле диктант булды бу. Шулай, шулай. Быел җайлырак. Хәмидуллина Камәрия Зиннур кызы, Татарстанның халык укытучысы, Татарстан һәм татар иҗтимагый эшлеклесе, Казанның шәрәфле ватандашы, Татарстанның халык укытучысы, Татарстан Иҗтимагый палатасы һәм Татарстан Республикасы Рәисе каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе әгъзасы. Гомере буе укытучы булып эшләгән кеше, математик Камәрия Зиннуровна бүген безнең белән. Бик шатбыз сезне күрүебезгә. Рәхмәт. Ничек диктант? Э, сезнең хисләрегезне, фикерләрегезне беләсе килә. Авыр булдымы? Э, бик әйбәт, бик күңелле. Каюм Насыйрига багышланган текст. Билгеле, э, тәрбия нәсыйхәтләре Каюм Насыйриның. Алар безнең күңелебезгә бик якын, бик рәхәтләнеп тыңладык. Яздыручы бик танылган, бик э, яхшы әйтә торган Фоат әфәнде булды. Рәхмәт чакырган өчен. Камилә Зиннуровна, ә менә сез үзегез ничә еллар дәвамында укытучы буларак, э, булып эшләгән кеше буларак әйтә аласызмы, диктант язганда ниндидер лайфхаклар, кагыйдәләре бармы? Теге дөресрәк языр өчен, яхшы, уңышлы языр өчен. Гомумән, диктант язуның һәм яздыруның аның үзенең методикасы бар. Ансы яздыра торган кешегә карый инде. Ә менә мин үзем язганда, мәсәлән, бүген мин бер ике җирдә соңа кала башладым. Бер сүзне әйтик, язып бетерә алмыйм. Мин андагы ул сүзгә җитәрлек урын калдырып тордым да. Лайфхак. Әйе, язып киттем, кеше белән рәттән куып җиттем дияргә кирәк. Менә шулай итеп, аннары язып бетергәч бит әле анда әз генә берничә секунд вакыт була. Ике сүзне ул синең исеңдә кала инде. Калган урынга язып куясың. Менә минем лайфхак. Ә сез бит тагын э, шундый татар э, интеллигенция гаиләсе. Сезнең гаиләдә тагын менә бу татарча диктант проектына, акциясенә кемнәр кушыла? Безнең гаиләдә туганнар, энекәшләр, сеңелкәшләр, аягында басып торган бөтен кеше бу диктантларны яза безнең гаиләдә. Әйе, безнең шундый кагыйдә. Без аны тикшереп, билгеләр куеп, гаилә советында әле сөйләшәбез. Анализлыйсыз барысын. Әйе. Рәхмәт сезгә бик зур килүегез өчен. Рәхмәт. Ильяс Камал, композитор, виолончелист, дирижер, Россия һәм Татарстан Республикасы композиторлар берлеге әгъзасы, Муса Җәлил исемендәге республика премиясе лауреаты, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының баш дирижеры. Ильяс, беренчедән сезне э, шаулап үткән, зурлап үткән премьера белән тәбриклисе килә. Э, Хыял артыннан э, спектакленең премьера көннәре узды. Нинди сүзләр, нинди фикерләр ишеттерделәр? Рәхмәт котлавыгыз өчен. Чыннан да бик безнең өчен шундый дулкынландыргыч мизгел булды. Без яңа бинага күчтек, элеккеге Камал театры бинасына. Һәм шул зур сәхнәне тутырдык дип әйтсәм була. Инде музыкаль яктан да, актерлар уены белән дә. Оркестр белән дә, чөнки оркестр сәхнәдә утырды әлеге спектакль дәвамында. Әлеге спектакль мюзикл жанрында, шуңа күрә анда оркестр төп рольләрнең берсен уйный. Ул инде тамаша барышында да Сез бит артист та булдыгыз дип әйтергә мөмкин. Артистлар белән дә элемтәдә булдыгыз, ниндидер диалоглар да кордыгыз бер-берегез белән. Әлбәттә, без шул куелышның персонажы булдык дип әйтсәк. Бер өлеше, әйе. Бер өлеше. Һәм артистлар белән дә без бергә хезмәттәшлек иттек, бергә аралаштык спектакль барышында. Һәм инде диктант турында да сорау бирәсе килә. Иң авыры нәрсә булды? Бәлки инде сүз башка кереп калгандыр, истә калгандыр. Минем өчен сүзләр авыр булмады, минем өчен кул язу сәләте. Менә инде 20 ел диктант язганым булмагандыр. Һәм иң кыены кул арый башлый. Әйе. Кулдан язу хәзер сирәк, хәзер күбрәк инде компьютерда язабыз, ноталарны да. Бармаклар белән әйе, бармаклар белән һәм кул тиз арый текст язганда. Ну, 20 елдан соң беренче тапкыр диктант яздыгыз, киләсе елга да очрашырга насыйп булсын. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт килүегез өчен. Айдар Ниязов, дирижер, композитор, милли музыка оркестрының җитәкчесе, Каюм Насыйри музее хезмәткәре. 18 яшендә үз оркестрын җыя һәм тарихта беренче Себер татар мюзиклын яза. Консерваториянең әле икенче курсында гына белем алучы, ләкин шуңа да карамастан инде оркестр белән идарә итүче яшь дирижер Айдар. Айдар, кайларда эшлисез, нинди концертларда катнашасыз? Без милли музыка оркестры белән культурный центр Московскийда резидентлар, шунда концертлар куябыз. Һәм инде төрле площадкаларда, Печән базарында, Җәдит фестларында концертлар бирәбез. Шул. Иң менә шушы, әгәр дә без үтеп баручы елны алсак, иң истә калган проектлар. Иң истә күңелгә кереп калган проектлар. Без мэрия ярдәмендә Солтан Габәши исемендәге беренче милли музыка фестивален үткәрдек. Ничек анда аудитория, яшьләр җыеламы, халык, тамашачы? Яшьләр, яшьләр дә булган, тамашачылар, тамашачылар арасында һәм институтлардан белгечләр дә булган. Барысына да бу музыка кызык, чөнки бу музыка берничек тә яңгырамый, аны табып та булмый. Ә бездә ул уйнала. Димәк, тамашачы тарафыннан кызыксыну бар, әйме? Шул сөендерә. Ә син бит үзең Себер татары. Әйе, мин үзем Себердә. Әйе, Себер татарларының үзенчәлекләре турында әйтеп китсәң, чөнки һәрбер төбәкнең үзенең үзенчәлеге бар бит. Ну, беренчедән ул диалект. Ц Сөйләм ягы буенча, әйеме? Сөйләм ягы, әйе. Ә холыклары буенча, мәсәлән? Бездә сөйләмиләр, бездә кәпләйләр. Кәплиләр. Кәпләп сөйлиләр. Кәпләп сөйлиләр. Ә диктант язасызмы? Сез татарча диктант язадыр идегезме? Диктант, әйе. Мин Себердә яшәгәндә минем әле дә истә калды. Безнең мәктәптә дә ул диктант оештыралар иде. Һәм Себердә туып үскәч, мин татар татар мәктәбендә укыдым һәм Тукайларны, Насыйриларны мин кечкенәдән беләм. Һәм бүген бүген көннәрдә мин Каюм Насыйри музее хезмәткәре булгач, миңа бик сөенеч, бик бик якты бу текстлар. Ә шулай да авыр булдымы бүгенге диктант? Бик авыр, бик авыр. Бик авыр. Кулга да авыр. Язу, әйме? Шул. Ну яра, тикшерербез, нәтиҗәсен сиңа хәбәр итербез. Рәхмәт. Рәхмәт. Сезгә Рәхмәт. Масштаблы татарча диктант акциясе алга таба дәвам итә. Хөрмәтле тамашачылар, һәр теләгән кеше безгә хәзер үк онлайн форматта килеп кушыла ала. Дөнья күләмендә дә татарча диктантны безнең белән меңләгән кеше яза. Татарча диктант 2025 хэштегы астында ВКонтактеда сез үзегезнең диктант язган фотоларыгызны да урнаштыра аласыз. Исегезгә төшерәм, язган диктантларыгызны диктант нокта татар сайтына җибәрергә кирәк булачак. Һәм төгәл бер айдан, ягъни 14 декабрьдән соң әлеге сайтка үзегезнең телефон номерыгызны, исем, фамилиягезне язып кереп, билгене белү бүлегендә диктантны ничәлгә язганыгызны карый аласыз. Борчылмагыз, уңайсызланмагыз, билгене бары тик үзегез генә күрәсез һәм курыкмагыз, икелеләр куелмый. Ә без икенче этапка күчәбез. Россия төбәкләре өчен татарча диктант. Быел Россия Федерациясенең 70-кә якын төбәге татарча диктант акциясендә катнаша. Төбәкләр безнең белән элемтәдә. Свердловск өлкәсенең Екатеринбург шәһәре, Пермь, Санкт-Петербург, Уфа. Шакирҗанова Луара Галимҗан кызы, Татарстан Республикасының халык артисты, Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, Галиәскәр Камал исемендәге Татар академия театры музее мөдире. Хөрмәтле мөхтәрәмә Гөлназ, менә мин шушы китап сараенда, китапханәдә очрашудан файдаланып, шуны сәбәп итеп сиңа үземнең апам Лена Шагыйрьҗанның китабын да алып килдем әле. Ой, искиткеч. Җылы кирәк моңга да дип атала, аның шигъри юллары ул. Рәхмәт Әйе, яусын. Илһам бирсен, син бик күпкырлы иҗат белән шөгыльләнәсең, рәхмәт. Шулай дип яздым да. Автограф белән моны әле монда Әйе. милләтебезгә күпкырлы иҗаты белән ихлас хезмәт итүче мөхтәрәм Гөлназ ханыма истәлек белән апам китабы Луара рәхмәт яусын. Беләсезме, минем үзем өчен дә ул бик кызыклы, куанычлы, мөһим чара. Минем үземнең дә утырып язасы килә кайвакыт, әйме шулай. Һәм башкалардан да, үзебезнең казанлылардан да, Татарстан кешеләреннән дә, читтә яшәүчеләрдән дә ишеткәнем бар, менә бу диктант язу аларга шул хәтле бер сулыш кебек, эчәр су кебек кирәкле нәрсә булып чыкты. Шул ук апамның шигъри юлларын да әйтәсем килә. Барыгызга да аны багышлыйсым килә. Татар өчен тартышамын мин дә, үз-үземне белгән көннән алып, халыкара тигезлеккә өндәп, яшәр өчен лаек урын табып. Тартыш, дускай, татар өчен син дә. Сәфәрова Гөлназ Миңназыйм кызы, Татарстан Республикасының атказанган артисты, журналист, телерадио алып баручы, Халыкара татар җыры фестиваленең алып баручысы, күпсанлы телевизион проектлар авторы. Тимерханов Айнур Әхәт улы, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе вице-президенты, филология фәннәре докторы. Айнур Әхәтович, һәр ел министрлыклар, югары уку йортлары, мәктәпләр татарча диктант акциясенә махсус кушыла, махсус мәйданчыклар булдыра. Фәннәр академиясендә шундый махсус мәйданчыклар булдырыламы? Беренчедән әйтергә кирәк, без Фәннәр академиясе шәхсән мин үзем дә бу акцияне бик тә хуплыйбыз. Чөнки телебезгә игътибар җәлеп итү, телне саклау мәсьәләләре, туган телне өйрәнү мәсьәләләренә карата шундый татарча диктант аша бермә-бер игътибарны арттыру бик тә кирәк, бигрәк тә яшьләр арасында. Но Фәннәр академиясенә килгәндә, без инде үзебезнең көндәлек эшебездә, тормышыбызда татар теле материалы белән эш итәбез, татар тарихы, татар археологиясе, татар фольклорын өйрәнәбез. Шуңа күрә теге махсус зур акция үткәрү дип мин әйтмәс идем, ләкин билгеле безнең галимнәребез һәрдаим мәктәпләргә чыгып чыгышлар ясыйлар, киң җәмәгатьчелек белән очрашалар һәм быелны да без әлеге акциягә онлайн форматта кушылачакбыз. Галимнәребез гаиләләре белән төрле мәйданчыкларда. Идиатуллина Тәнзилә Рәшит кызы, блогер, Кукмара районы Вахит авылыннан, 30 ел сыер савучы булып эшләгән, 7 ел блогер эшен алып бара. Дуслар, күрәсезме, татарча диктант акциясендә төрле өлкәдә эшләүче кешеләр катнаша. Менә минем янәшәмдә Кукмара районы Вахит авылыннан килгән 30 еллык стажы булган сыер савучы Тәнзилә апа. Тәнзилә апа, рәхмәт килүегез өчен сезгә. Үзегезгә рәхмәт инде, менә мин гади колхозчыны, әйме, гади хатын-кызны шушы диктант язарга чакырганыгыз өчен. Тәнзилә апа, сез бит әле гади генә түгел, сез бит әле блогер да. Менә күрәсең, монда безнең съемочная команда, әйме, бөтен җирдә камералар. Сез үзегез дә төшерәсез. Ну ничек, аерыламы сезнең съемкаларыгыз? Аерыла инде, әле монда күчерәләр, әле монда күчерәләр, утларын көйләделәр. Менә ничә камера, безнең инде шул бер телефон да бер ут булырга может инде. Аерыла инде. Тәнзилә апа, ә диктант язу эшенә килгәндә, соңгы тапкыр диктантны кайчан язган идегез? Менә 35 ел була минем мәктәп бетергәнгә, әмма шуннан бирле, дөресен әйткәндә, минем ручка тотканым юк та бугай инде. Менә үземне сынап карыйсым килде, әйме, яза алам микән, онытмадым микән татарча диктант язуларны дип килдем әле. Ә ничек уйлыйсыз, курку бармы ниндидер теге хаталанырмын дигән, ялгышырмын дигән курку? Ну, хаталар булырга может инде ул. Инде хәзер чүтәки 35 ел була бит инде тотмаганга. Ярар, барыбер инде сынап карыйбыз инде үзебезне. Тәнзилә апа, сез безнең халыктан. Шуңа күрә без менә интерактив үткәрергә булдык, әйме? Хөрмәтле тамашачылар, сез дә кушыла аласыз. Халык сынамышлары темасын алырга булдык без. Мин сезгә Белсәм, белсәм җавап бирәм. Әйе, белсәгез җавап бирәсез. Сезгә дәвам итәргә кирәк. Димәк, киттек. Кыш карлы булса, җәй яңгырлы булыр. Яңгырлы була дип уйлыйсыз. Әйе. Кичен бака кычкырса, көн аяз булыр. Тау башында кар күп булса, тау башында кар күп булса, тау астында карсыз булыр. Су булыр, су булыр. Су булыр. Ә тау башында кар күп булса, җиләк нинди булыр икән? Җиләк әйбәт була. Җиләк әйбәт була. Карлы булса. Каз аягын күтәреп торса, көн нинди була? Яңгырлы диләр. Яңгырлы була диләр. Яңгырлы ул салкын. Әйе, әйе. Саескан ишек алдында төшсә, ишек алдына төште ди саескан. Менә анысын белмим. Нәрсә, берәр чебине алырга төшмиме ул саескан? Кунак килә икән. Кыш карлы булса, җәй ярлы булмый диләр. Ну сез җәй мулдан килә дидегез. Яңгырлы булгач теге әйбәт бит инде. Мулдан килә. Әйе, мулдан. Дөрескә саный алабыз. Саныйбыз дөрес дип. Кичен бака кычкырса, көн сез әйттегез, аяз була дидегез. Ну аяз җылы көн була, кояшлы, матур. Дөрескә саныйбыз. Ике дөрес җавап. Тау башында кар күп булса, миңа ошады сезнең җавабыгыз. Тау астында су күп була дидегез. Бу дөрес бит. Ә кар нигә кар эри дә инде, суга әйләнә бит тау астында. Һәм җиләк тә була. Була. Бу логика. Өченче сорауга җавап дөрес булды. Каз аягын күтәреп торса, сез әйттегез. Көн салкын була дидем мин, яңгырлы була дидем. Яңгырлы була. Ну, яңгырлы ул салкын дигән сүз. Шуңа күрә дөрес. Бер хата булды саескан белән. Менә хәзер белегез инде, саескан ишек алдыгызга төшсә, кунак киләчәк. Төшсә дә, төшмәсә дә кунаклар килеп торсын инде ул. Амин. Илсаф, Татарстан Республикасының халык артисты, Халыкара татар җыры фестивале лауреаты. Татарстанның халык артисты Илсаф та бүген безнең белән татарча диктант яза һәм шунысын да әйтергә кирәк, Илсаф ул э, укучы ролендә хәзер, шәкерт ролендә, дөресрәк, әйеме? Әйе. Мәдрәсәгә укырга керүегез белән тәбриклим, Илсаф. Рәхмәт. Әйтеп китсәгез иде, кайсы мәдрәсәгә? Олыгайган көндә дип әйтсәм дә ярый инде. Кабат шәкерт булдым. Әйе. Диктант язырга да килдем. Бөтен мәктәп программаларын искә төшерергә һәм тагын өстәмәрәк белем алырга дип, ислам динен кабул итүгә 1000 еллык исемендәге мәдрәсәгә укырга кердем. Әле гарәпчә укырга, язырга әкрен-әкренләп өйрәнә башладыгыз. Әкренләп кенә әле, әле алфавитны, әлифбәне яңадан өйрәнә башладык. Илсаф, без бер сораштыру ясадык, әйме? Интерактив ясадык. Хәзер тамашачылар да синең белән бергә җавап бирерләр. Без тиз-тиз генә бирербез сораулар, аларга җавап бирергә кирәк. Яхшы. Фразеологизмның мәгънәсен аңлатырга кирәк. Күз башлы булу, ул нәрсә дигәнне аңлата? Күз башлы булу. Ул безнең татарда ничектер өйләнү, тормышка чыгу дигән әйбер. Дөрес. Балтасы суга төшкән дип кайсы вакытта әйтәләр? Кеше ничектер менә пошаманлыкка төшкәндә, кайгылы вакытта, борчулы вакытта. Дөрес. Трай тибү. Трай түбе ул менә эшсез уйнап йөрү дигәнрәк нәрсә инде. Дөрес. Файдасызга үткәрү. Агылый белән тагылый дип кемгә әйтәләр? Берсеннән берсе аерылмыйча йөри торган. Дөрес. Борчак ату. Борчак ату бушка, буш сүз сөйләү кебегрәк нәрсә инде. Алдалау, буш сүз Стенага сөйләү. бушка ату диләр бездә ничектер. Буш. Ут йоту. Ут йоту. Бик борчулы, кайгылы булып, аны тышка чыгармыйча йөрү. Дөрес. Һәм соңгы фразеологизм. Кызыл кар яугач, ул кайчан булачак дигән. Кызыл кар яугач, беркайчан да булмый торган нәрсәне аңлата инде. Бөтен сорауларга да дөрес җавап бирде, фразеологизмнар мәгънәсен дөрес аңлатты. Закирова Минзәлия Захри кызы, Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрының урынбасары, педагогия фәннәре кандидаты, Татарстан Республикасының атказанган укытучысы. Минзәлия Загриевна, сөйләп китсәгез иде татар теле һәм әдәбияты олимпиадалары хакында. Ничегрәк статистика, э, олимпиадаларга яшьләр йөриме, э, күрсәткечләр нинди? Зур ихтирам белән балаларыбызга, укытучыларыбызга карата без э, республика күләмендә олимпиада хәрәкәтен киң колач җәйдереп үткәрәбез. Менә инде беренче уку чирегендә һәрбер муниципаль берәмлекләрдә, мәктәпләрдә ул э, мәктәп этабы олимпиадалары узды. Барлыгы 24 фәннән олимпиадалар үткәрелә. Шул исәптән безнең татар теле һәм әдәбияты фәненнән дә Олимпиадалар шушы ук бер графикта үткәрелә. Икенче чиректә безнең үтәчәк муниципаль этап олимпиадалары. Безгә бит инде гадел үтүе кирәк һәм иң көчле балаларыбызның шушы муниципаль этапта җиңеп, безнең республика олимпиадаларына килүе кирәк. Республика олимпиадаларына килсәк, без аны үткәрәбез өченче уку чирегендә. Өченче уку чирегендә шушы муниципаль этапта җиңгән укучыларыбыз безнең чакырыла республика олимпиадаларына. Республика олимпиадаларын оештыра Республика олимпиада үзәге. Гөлнар Илдарның җитәкчесе, ул инде безнең үзебезнең э, зур тәҗрибә туплаган җитәкчебез. Аны без үткәрәбез үзебезнең белем һәм сәламәтләндерү, белем бирү һәм сәламәтләндерү үзәгебез бар, Дуслык лагере. Шушы Дуслык лагерена балаларыбызны чакырабыз. Алар өч көн дәверендә аралашалар, олимпиада биремнәрен үтиләр. Аннары соң тикшереп үзләренең нәтиҗәләрен үтәләр. Аннан соң инде монда җиңгән балаларыбыз соңгы этап, олимпиаданың халыкара олимпиадасы этабы. Бу халыкара олимпиадасына без чакырабыз шулай ук югары мәктәп уку йортларында үзебезнең укучы балаларыбызны да, көллияттә укучы балалар да. Алар башта интернет турны үтәләр, ул балалар. Э, безнең төрле төбәкләрдә татар мәктәпләрендә укучы балаларыбыз бар. Ул халыкара олимпиадасына без аларны да чакырабыз. Бу инде безнең үткәрелә э, гомумән апрель аенда. Э, без бу олимпиадаларны инде алга таба да шулай үткәрәчәкбез. Безнең өчен ул бик кыйммәтле чараларның берсе. Хәерле көн, исәнмесез. Исәнмесез, хәерле көннәр. Бүгенге быелгы матур чарабызның хөрмәтле кунаклары. Шулай ук Россия төбәгендә яшәгән барлык кадерле милләттәшләребезгә дә хәерле сәгатьтә шушы чарада катнашуларына рәхмәт әйтеп башлыйбыз эшебезне. Бүген безгә бик тә Яхшы текст биргәннәр дип әйтәсем килә, чөнки аның авторы Мөхәммәт Мәһдиев. Аның һәрбер сүзе безнең күңелгә якын, э, шундый матур тел байлыгы безнең бу әдибебездә. Һәм җир йөзендә алты кыйтга дигән аның юл язмаларыннан бер кыска гына өзек, бары 137 сүздән тора. Һәм мин менә сезгә карыйм да, сезнең өчен монда бернинди дә авырлык, авыр сүзләр булырга тиеш түгел дип ышанып торам. Алай да мин әйтеп китәргә тиеш, ниндидер бер авыррак тоелган сүзләр турында. Аның берсе Тәһран шәһәр исеме, Тегеран, Каһирә, Каир, Кыйтга, Кыйтга дигән сүз материк һәм шагыйрь һәм газиз. Менә иң авыр тоелганнары бу безгә бирелгән өзектә шулар дип уйлыйбыз. Мин башта сезгә тулысынча бу өзекне укып чыгам. Һәм аннан соң инде һәрбер җөмләне берничә тапкыр кабатлап, әкрен генә мәктәп балаларына диктант яздырган шикелле мин сезгә әйтермен. Инде үземнең интонация белән, тавыш белән мин сезгә белдерергә тырышырмын, кайсы урында өтер, кайсы урында сызык яки сызыкча һәм кызыл юл. Игътибар белән тыңлыйбыз. Башлыйбыз. Җир йөзендә алты кыйтга. Туган илне сагыну дигән хис тә төрле дәрәҗәдә, төрлечә була икән. Менә син чит ил урамнарында ялгыз йөреп кара. Шагыйрь әйтмешли, син кем кадерлесе анда? Синең өчен анда беркем дә җавап бирми. Син анда берәүгә дә кирәк түгел. Чит дөньяның иң эре башкаласында, иң зур урамның уртасында син ком бөртеге. Син нуль. Ватан дигән газиз җирне әнә шунда син бөтен нечкәлеге белән аңлый башлыйсың. Мин бу хисне күп тапкырлар, дөньяның күп калаларында кичердем. Бу хис Римда, Тәһранда, Карачида, Каһирәдә, Истанбулда, Коломбода, гомумән, бер җирдә дә минем күңелемнән китмәде. Чын сагыну үзен шунда танытты. Һәркемнең үз балачагы, үз шәһәре, үз авылы, үз чишмәләре, үз таулары бар. Һәркем дөньяда безнең шәһәрдән, авылдан, чишмәдән, таудан матур урын юк дип ышанып яши бирә. Җир шарында алты кыйтга бар. Алар һәрберсе үзенчә матур. Әмма иң матуры син туган, син үскән җир. Менә шундый бик матур текст. Һәрбер үзенең күңеленә якын тема, туган җир. Һәм безгә моны бу диктантны язу бер дә авыр булыр шикелле түгел, шулай бит? Аңлашылмаган сүзләр юк. Гадел Кутуйның сагыну нәсерен хәтерләтте. Сагыну нәсеренә, әйе, анда да шушылай табигатьне, туган илне зурлау, олылау, хөрмәтләү. Шулай итеп, әйдәгез, мин беренче җөмләне укый башлыйм. Башта бер тапкыр укыйм, аннан соң инде бүлеп-бүлеп. Димәк, җир йөзендә алты кыйтга исеме. Өч нокта куярга да мөмкин. Фикеребез дәвам итә, бу өзек кенә дигәнне аңлата. Җир йөзендә алты кыйтга. Һәм текст башлана. Туган илне сагыну дигән хис тә төрле дәрәҗәдә, төрлечә була икән. Туган илне сагыну дигән, туган илне сагыну дигән хис тә, хис тә төрле дәрәҗәдә, төрле дәрәҗәдә. Төрлечә була икән. Туган илне сагыну дигән хис тә төрле дәрәҗәдә, төрлечә була икән. Яңа фикер китте. Менә син чит ил урамнарында ялгыз йөреп кара. Менә син чит ил урамнарында менә син чит ил урамнарында ялгыз йөреп кара. Ялгыз йөреп кара. Менә син чит ил урамнарында ялгыз йөреп кара. Җөмлә бетте. Менә син чит ил урамнарында ялгыз йөреп кара. Яңа җөмлә. Шагыйрь әйтмешли, шагыйрь әйтмешли, шагыйрь әйтмешли. Син кем кадерлесе анда? Син кем кадерлесе анда? Сорый. Син кем Кадерлесе анда. Җөмлә бетте. Шагыйрь әйтмешли, син кем кадерлесе анда? Яңа җөмлә. Синең өчен анда беркем дә җавап бирми. Син анда берәүгә дә кирәк түгел. Кушма җөмлә менә шундый. Синең өчен анда, синең өчен анда беркем дә, беркем дә җавап бирми. Синең өчен анда беркем дә җавап бирми. Син анда берәүгә дә кирәк түгел. Син анда берәүгә дә кирәк түгел. Синең өчен анда беркем дә җавап бирми. Син анда берәүгә дә кирәк түгел. Яздыгызмы? Яңа җөмлә. Чит дөньяның иң эре башкаласында, иң зур урамның уртасында син ком бөртеге. Син нуль. Интонациягә игътибар итсәгез, монда нинди тыныш билгесе икәнлеген аңларга тиешсез. Яңадан бер тапкыр. Чит дөньяның иң эре башкаласында, чит дөньяның иң эре башкаласында, иң эре. Әйе, иң эре башкаласында чит дөньяның иң эре башкаласында, иң зур урамның уртасында син, иң зур урамның уртасында син ком бөртеге. Иң зур. Иң зур урамның уртасында син Ком бөртеге. Син нуль. Нуль. Син нуль. Тагын бер тапкыр укыйбыз. Чит дөньяның иң эре башкаласында, иң зур урамның уртасында син ком бөртеге. Син нуль. Яңа җөмлә. Ватан дигән газиз җирне әнә шунда син бөтен нечкәлеге белән аңлый башлыйсың. Ватан дигән газиз җирне без В дип язсак та, татарда ватан димибез, ватан дип сөйлибез. Бу безнең милли татар теленең бер шундый үзенчәлеге сөйләмнең. Ватан дигән газиз җирне, газиз, газиз җирне әнә шунда, әнә шунда син, Ватан дигән газиз җирне әнә шунда син бөтен нечкәлеге белән Ничек әле дигән газиз җирне? Ватан дигән газиз җирне әнә шунда син бөтен нечкәлеге белән аңлый башлыйсың. Әнә шунда син. Әнә шунда син бөтен нечкәлеге белән аңлый башлыйсың. Ватан дигән газиз җирне әнә шунда син бөтен нечкәлеге белән аңлый башлыйсың. Хәзер бөтенләй яңа фикергә китәбез. Мин бу хисне күп тапкырлар дөньяның күп калаларында кичердем. Мин бу хисне күп тапкырлар. Мин бу хисне күп тапкырлар дөньяның күп калаларында кичердем. Мин бу хисне күп тапкырлар дөньяның күп калаларында Кичердем. Күп. Күп. Күп калаларында. Кала. Калаларында. Кичердем. Калаларында. Димәк. Кичердем. Мин бу хисне күп тапкырлар дөньяның күп калаларында кичердем. Нокта. Яңа җөмлә. Бу хис Римда, Тәһранда. Карачида, Каһирәдә, Истанбулда, Коломбода, гомумән, бер җирдә дә минем күңелемнән китмәде. Бу хис, башладык, бу хис Римда. Рим. Римда санап китү башланды. Бу хис Римда, Тәһранда, Тәһран. Тәһран, шәһәр исеме. Әйе, Тегеранның татарчасы шулай. Тәһран, Тәһранда, Тәһранда, Карачида. Карачи? Әйе, Карачида. Пакистан. Каһирәдә, Каир. Каһирәдә. Каһирә. Тагын бер шәһәрне әйтәбез. Истанбулда. Каһирә? Ка. Каһирә. Каһирә, Таһирә түгел. Каһирәдә. Каир. Мин яшәгән идем Каһирәдә. Каһирәдә. Ничек? Мин яшәгән идем Каһирәдә. Алайса сез дөрес язасыз. Истанбулда. Каһирәдә. Каһирәдә, Истанбулда. Коломбода. Коломбода. Истанбулда, аннары? Истанбулда, Коломбода, Коломбо. Коломбода. Гомумән, бер җирдә дә гомумән, гомумән, бер җирдә дә минем күңелемнән китмәде. Гомумән, бер җирдә дә. Әйе. Ул бер җирдә. Гомумән, бер җирдә дә минем күңелемнән китмәде. Укып чыгам. Һәм тыныш билгеләренә игътибар итегез. Бу хис Римда, Тәһранда, Карачида, Каһирәдә, Истанбулда, Коломбода, гомумән, бер җирдә дә минем күңелемнән китмәде. Өлгердегезме, булдымы? Тагын яңа фикер, яңа җөмләләр башлана. Чын сагыну үзен шунда танытты. Чын сагыну үзен шунда танытты. Чын сагыну үзен шунда танытты. Укып чыгам. Чын сагыну үзен шунда танытты. Тагын яңа фикер. Һәркемнең үз балачагы, үз шәһәре, үз авылы, үз чишмәләре, үз таулары бар. Җөмлә бетте. Һәркемнең үз бала чагы. Һәркемнең үз бала чагы. Шулай ук санау бара. Үз шәһәре, үз авылы. Менә монда да шул ук В. В дип язабыз без авыл, ләкин без татарча сөйләгәндә авыл дип әйтмибез, без аны авыл дибез. Уа. Үз шәһәре, шәһәре дип әйтмәскә, берегезгә дә сөйләгән вакытта исегезгә төшерәм. Шәһәр. Бик матур һ авазы бар безнең татарда. Шәһәр. Үз шәһәре, үз авылы, үз чишмәләре, үз таулары бар. Үз балачагы, үз шәһәре, үз авылы, үз чишмәләре, үз таулары бар. Өлгердек? Тагын бер тапкыр укып алам. Һәркемнең үз балачагы, үз шәһәре, үз авылы, үз чишмәләре, үз таулары бар. Ә, миндә таулары. Үз таулары. Әйе, үз Таулары или таулары? Юк, тау. Горы. Гора. Әйе. Үз таулары, үз чишмәләре. Үз таулары бар. Бар. Шулай ук матур яңгырый, әйме? Таулары. Таулары, үз таулары. Ансы теге. Елгада ашап киткән. Таулары, таулары ашаган. Әйе, җырлап. Әйе. Җырга, җырга китә. Җырчы, җырны искә Җырчы төшерә. тал турында уйлап утыра. Әйе. Тагын яңа җөмләбезне дәвам итәбез. Һәркем дөньяда безнең шәһәрдән, авылдан, чишмәдән, таудан матур урын юк дип ышанып яши бирә. Менә шундый җөмлә. Һәркем, һәркем дөньяда безнең шәһәрдән, һәркем дөньяда безнең шәһәрдән, авылдан, чишмәдән, таудан матур. Чишмәдән, Авылдан, чишмәдән. таудан, таудан матур урын юк дип, урын юк дип ышанып, урын юк дип ышан. Таудан, таудан матур. Таудан матур урын, матур урын юк. Таудан матур урын юк дип ышанып яши бирә. Таудан матур урын юк дип ышанып яши бирә. Карап барыгыз, укыйм бу җөмләне. Һәркем дөньяда безнең шәһәрдән, авылдан, чишмәдән, таудан матур урын юк дип ышанып яши бирә. Бу булды. Һәм безнең ахырга таба ике җөмләбез калды. Бу да шулай ук яңа фикер әдип тарафыннан. Җир шарында алты кыйтга бар. Алар һәрберсе үзенчә матур. Җир шарында, шарында алты кыйтга бар. Кыйтга, менә шундый сүз. Җир шарында алты кыйтга бар. Алар һәрберсе үзенчә матур. Алар һәрберсе. Бер җөмләме? Бер җөмлә. Яңа җөмләме? Юк, бу менә шушы җөмлә. Бу кушма җөмлә. Җир шарында алты кыйтга бар. Алар һәрберсе үзенчә матур. Алар һәрберсе. Алар һәрберсе, һәрберсе. Бер сүз, һәрберсе үзенчә матур. Карап барыгыз, укыйм бу җөмләне. Җир шарында алты кыйтга бар. Алар һәрберсе үзенчә матур. Булдымы? Һәм шатланыгыз, иң соңгы җөмлә. Әмма иң матуры син туган, син үскән җир. Әмма әмма дип языла инде ул. Әмма, әмма дип әйтсәк тә, әмма иң матуры син туган. Син туган. Иң матуры. Әмма иң матуры син туган. Син үскән җир. Син үскән җир. Әмма иң матуры син туган, син үскән җир. Аңлашылдымы тыныш билгесе? Әмма иң матуры син туган, син үскән җир. Менә шулай итеп без бирелгән шушы текстны укып язып чыктык. Әйдәгез, мин аны баштан тагын бер тапкыр сезгә укыйм. Җир йөзендә алты кыйтга. Туган илне сагыну дигән хис тә төрле дәрәҗәдә, төрлечә була икән. Менә син чит ил урамнарында ялгыз йөреп кара. Шагыйрь әйтмешли, син кем кадерлесе анда? Синең өчен анда беркем дә җавап бирми. Син анда берәүгә дә кирәк түгел. Чит дөньяның иң эре башкаласында, иң зур урамның уртасында син ком бөртеге. Син нуль. Ватан дигән газиз җирне әнә шунда син бөтен нечкәлеге белән аңлый башлыйсың. Мин бу хисне күп тапкырлар, дөньяның күп калаларында кичердем. Бу хис Римда, Тәһранда, Карачида, Каһирәдә, Истанбулда, Коломбода, гомумән, бер җирдә дә минем күңелемнән китмәде. Чын сагыну үзен шунда танытты. Һәркемнең үз балачагы, үз шәһәре, үз авылы, үз чишмәләре, үз таулары бар. Һәркем дөньяда безнең шәһәрдән, авылдан, чишмәдән, таудан матур урын юк дип ышанып яши бирә. Җир шарында алты кыйтга бар. Алар һәрберсе үзенчә матур. Әмма иң матуры син туган, син үскән җир. Кадерле дусларыбыз, диктантларны хәзер җыябыз. Исем фамилияләрегез язылгандыр инде анда, әйе бит? Язылган. Әйе. Миңа таба тапшырыгыз. Без аларны игътибар белән тикшерербез. Гыйләҗев Мансур Аяз улы, язучы, драматург, сценарист. Дүрт пьеса җыентыгы, утыздан артык драма әсәре һәм унбиштән артык киносценарий авторы. Шуларның җидесе экранизацияләнгән. Мансур әфәнде, ничек сезгә диктант? Авыр булдымы? Өлгердегезме язып барырга? Бик күңелле булды, чөнки балачаклар искә төште. Авыр булмады, чөнки без бит инде диктантларны еш яза идек. Әни, әни бит укытучы. Әйе. Әйе, яшьтән үк инде безне китаплар укытып, диктантлар, шуңа күрә бик яшь чаклар, балачаклар искә төште. Әниегезгә хәзер сәлам әйтә алабыз. Ул бит, э, сез бит әйттегез, һәрбер тапшыруны карап бара. Әйе, әйе. Һәр сүзне тикшерә, әйе, урыс сүзләрен кыстырмаска. Нәфис татарча сөйләргә бала чактан ук шул менә диктантлар ул бала чакка кайту кебек булды инде. Сез бит теге үзегез дә әсәрләр язасыз, менә миңа кызык, сез аны компьютерда басып язасызмы, яисә кулдан язасызмы? Юк, кулдан беркайчан да язганым булмады минем. Чөнки безгә 16 яшь тулганда безнең гаиләдә шундый традиция иде. Әти бүләк итә иде язу машинкасын. Ага. Әйе, андый мөмкинлек бар, язу машинкасы ул бик модный иде. Әйе. Әйе, шуңа күрә без 16 яшьтән үк язу машинкасында язып. Инде печать итәргә өйрәндегез. Әйе, шулай. Әти дә ул әйтә иде инде бу э, э, зур мәгънәдә культура дип. Язу культурасы булырга тиеш. Аннары бит э, язу машинкасында язганда копия ясарга була. Әйе. Шуңа күрә ул бик кыйммәтле. Хат язганда да копия. Әти дә шундый кеше иде. Менә бу диктант, тел, тел ул бит тамыр системасы. Менә агач бит тамыры, тамыры нык булмаса, иеме, бәләкәй генә җил күтәрелсә дә, ул сынып төшә. Менә кеше дә нәкъ шулай. Тамыр системасы булган кеше аны сындырып булмый. Ул аның нигезе каты була. Шуңа күрә э, бу бик кирәкле нәрсәләр. Аннары күбрәк менә хәзер бу мәсьәләләрдә балалар турында күбрәк уйларга кирәк. Әйе, менә ничек сеңдерергә, ничек тартырга, ничек менә бу э, тамырны җибәрдерергә? Менә мин балаларга, балалар белән очрашу була, шулай дип әйтәм. Менә мәсәлән, бар бер генә мисал китерәм. Менә безнең бит инде хәзер бик театр бик күтәренке, күтәрелеш хәлендә. Алга китте, популяр. Һәм мин балаларга әйтәм, менә сез үсәчәксез, име, ул театрга кирәк булачак язучылар, драматурглар, режиссерлар, актерлар, композиторлар, име, хәтта продюсерлар, име, төрле-төрле һөнәрләр, мин әйтәм, ничә һөнәр санап киттем, ләкин бер шарт бар анда эшләр өчен. Татар телен белергә кирәк, ие. Алар менә хәзер менә бар, минем э, укучылар да бар, иеме. Бик э, э, кереп китәсе килә шушы менә театр сәнгатенә. Телне белмиләр. Шуңа күрә шәһәр җегетләре, шәһәр кызлары, шуңа күрә менә хәзер шундый менә ни мохтаҗлык хисендә хәзер менә тел өйрәнә башлыйлар. Тукаев Марс Рифкать улы, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары, Россия Федерациясе төбәкләрендә татар иҗтимагый оешмалары белән эшләү комитеты башлыгы. Марс Рифкатовичның э, телефон кенәгәсендә Һәр төбәктә яшәүче диярлек татарның телефон номеры бар диделәр миңа. Дөресме бу сүзләр? Ну, һәр һәр төбәктән бар әлбәттә, ләкин һәр татарныкы түгел. Чөнки татарлар Анда миллионлаган булыр иде. Миллионлаган булыр иде һәм телефонга да сыймаслар иде, ләкин бик күбәе. Ну, сез һәрбер төбәктә яшәүче татарлар белән элемтәдә һәрвакыт һәрвакыт йөреп торасыз, командировкаларга бөтен нәрсәне беләсез. Кайда безнең иң актив татарлар? Татарлар бөтен җирдә актив. Ә, шулаймы? Әйе. Әлбәттә инде ул теге сан ягыннан чыгып караганда, теге зур чаралар инде ул э, татарлар күпләп яшәгән төбәкләрдә уза. Ләкин кайда гына яшәмәсеннәр, Сахалиндамы ул, Калининградтамы, барыбер дә менә татарлар бердәм булып, бер оешмага оешып, күмәкләшеп, төрледән-төрле чаралар үткәрергә телиләр. Сабан туйлар булсын, шигърият бәйрәмнәре булсын, очрашулар булсын, төрле-төрле. Э, һәм инде татарча диктант язалар һәрбер төбәктә. Беләсезме, менә быел, Аллага шөкер, инде 10 тапкыр без бу акцияне үткәрәбез. Мине шунысы куандыра, һич көтелмәгән төбәкләрдә, менә э, Рәсәйдә инде төбәкләр бик күп, ләкин аларның бөтенесендә дә безнең оешмаларыбыз юк әле. 80-гә якын төбәктә, төгәлрәк әйтсәк, 78 төбәктә татар мәдәни үзәкләре, татар иҗтимагый оешмалары эшләп килә. Ләкин татар үзәкләре булмаган төбәкләрдән дә менә шушылай диктант язу турында хәбәрләр килгәч, аларның эшләре килгәчтен без әлбәттә бик куанабыз. Һәм көтелмәгән чит илләрдән шулай диктант яздык дип хәбәрләр килә. Әмма э, елдан-ел география арта һәм катнашучылар саны да арта. Бу инде менә туган телгә э, тартылуның, туган телгә игътибарның артуын да күрсәтеп тора, Аллага шөкер. Бу бик сөенечле күренеш. Бүгенге э, текст Мөхәммәт Мәһдиев э, әсәре буенча да фикерләрегезне ишетәсебез килә. Беләсезме, менә быел э, Мөхәммәт аганың тууына 100 ел тулды. Безнең шушы аның текстларын укуыбыз, язуыбыз аңа дога булып барып ирешсен иде, аны искә алуыбыз дога булып барып ирешсен иде. Ул минем дә мөгаллимем. Үз вакытында Казан дәүләт университетында белем алган вакытта ул безгә дәресләр бирә иде. Һәм беләсезме, ул шулкадәр искиткеч, киң шундый күңелле, бик белемле шәхес иде. Ул менә шушы бүген дә күренде. Шундый гади генә сүзләр белән генә дә шулкадәр тирән мәгънә бирә, фәлсәфи уйландыра торган сүзләр әйтә. Э, мин үзем дә 11 ел читтә, чит илдә яшәгән кеше буларак, э, бу сүзләр, менә туган җир, җир-су сүзләре, ул минем күңелемә шулкадәр якын. Э, минем инде бүген язган вакытта, дөресен генә әйткәндә, күзләремә яшьләр дә килде. Студия кунаклары белән саубуллаштык, диктантларны җыеп алдык. Исегезгә төшерәм, сез дә язылган диктантларыгызны хәзер үк диктант нокта татар сайтына юллый аласыз. Төгәл бер айдан, ягъни 14 декабрьдән соң әлеге сайтта э, нәтиҗәләр, билгеләр пәйда булачак. Ә без татарча диктант акциясен алга таба дәвам итеп киләсе өлешкә күчәбез. Киләсе диктант чит илдә яшәүче милләттәшләребез өчен. 2024 елда Татарча диктант акциясендә 31 ил һәм Россиянең 74 тән артык төбәгендә яшәүче милләттәшләребез катнашты. Бөтен дөнья буенча миллионнан артык кеше татарча диктант язды. Чит илләрдә яшәүче милләттәшләребез дә читтә калмый, алар безнең белән элемтәдә. Әйдәгез карап китик, Казахстанда, Үзбәкстанда, Әзербәйҗанда бу акция ничек оештырыла. Без берлектә шушы шатлык, Аллага шөкер. Шундый кызык һәм кайнар Баку татарлары. Бакудан күп кенә Микландова сәламнәр Казанга. Хөрмәтле тамашачылар, сезне үзебезнең рәтләргә чакырабыз. Рәхим итеп кушылыгыз. Әгәр дә сез татар телен камил рәвештә белеп бетермисез икән, чит илләр өчен әзерләнгән диктантны язырга тәкъдим итәм. Ул барысы арасыннан иң җиңеле. Ә әлеге диктантны укырга диеп, э, мин үземнең коллегам, Татарстан Республикасының халык артисты Искәндәр Хәйруллинны чакырдым. Хәйруллин Искәндәр Илдар улы, Татарстан Республикасының халык артисты, драма актеры, Тантана Габдулла Тукай исемендәге Татарстан Республикасы дәүләт премиясе лауреаты. Искәндәр, сәлам. Премьера белән. Премьера белән, премьера белән. Сөяркә спектакленә билетлар инде калмаган. Э, яңа елга хәтле бернинди билет та юк. Э, ничек үтте премьералар, нинди хисләр калды? Әй, Әйбәт үтте кебек. Син канәгать? Миңа бик кызык булды. Беренчедән, инде бу безнең яңа бина. Яңа бинаның менә шушы яңа түгәрәк залы. Мин аны беренче күргәннән үк, менә иң беренче кергәч театрга, инде бөтен залларны күрсәттеләр. Шаккаттым мин бу залга. Бик яраттым, бик сөйдем. Ә ул киресенчә уңайсыз түгелме? Менә хәзер шуңа киләм. Менә, әйе, миңа ул бик кызыклы булып тоелды. Ләкин моңарда нәрсә уйнарга микән, ничек уйнарга микән? Һәм Илгиз Газинурович дип әйтик инде, Илгиз энекәш инде миңа безнең хәзер режиссер буларак чыкты. Ул алды менә шу сөяркә. Сөяркәне инде мин яхшы хәтерлим әти-әниләр уйнаганнар. Инде хәзер менә бу залда. Бик кызык булды. Без инде безнең репетицион зал бар, ләкин менә аңлар өчен, ишетер өчен менә урындыкларны былайрак куйдык. Чөнки син белергә тиеш. Менә мин сиңа борылдым, Гөлназ. Әйе. Ә минем артта тагын әллә ничә кеше утыра. Тамашачы. Шуңа күрә мин тиеш булам. Аннан менә сиңа Гөлназ! Аңлыйсыңмы? Соңмы дип төрле якка сөйләргә. Юк, юк. Алай ук булмый инде ул әлбәттә. Әлбәттә, аның хәтле үк булмады. Ләкин ул менә шу бик кызык. Ну, ә психологик яктан авыр түгелме? Менә синең янына мышнап сиңа карап кеше утыра, ә син үзеңнең хисеңне белдерергә тиешсең. Менә беләсеңме нинди, әйтик, безнең бара инде фатирда. Әйе. Ул шушы түгәрәк залда, түгәрәк сәхнәдә. Алар шуның хәтле якын тамашачы. Менә әйтәләр бит, диварлар тыңлый, диварлар карый. Стены слышат, стены менә шушы. Нәкъ шушы. Инде сулышын ишетеп торасың. Әйтик, мин фатирда, ә менә шуны бөтенесе карап, тикшереп тора. Кызык, үзенчә кызык, ләкин бу катлаулы булып чыкмады. Рөстәм хәзрәт Хәйруллин, Гаилә мәчетенең имам-хатибы, Гаилә хәйрия фонды рәисе, социология фәннәре кандидаты. Рөстәм хәзрәт, әссәламегаләйкүм. Бик шатбыз сезне Татарча диктант акциясендә күрүебезгә. Вәаләйкүм әссәлам. Мәктәп елларын, укыган елларны искә төшерик әле. Сез кайсы яклардан, ничәнче мәктәпне бетердегез? Беренче укытучыгызның исемен хәтерлисезме? Алланың рәхмәте белән мин Бөгелмә җегете, 65 мәктәпне бетергән идем, ул 16 мәктәп дип хисаплана. Һәм Раиса Алексеевна, әлбәттә, безнең беренче укытучыбыз. Алла Тәгалә алардан разый булсын. Ә диктантларны ничәлегә яза идегез? Аллага шөкер, әгәр дә минем аттестатны карасаң, анда шушы диктантлар өчен генә бер өчле тора. Калганнары бөтенесе дүртле, бишле. Шуңа күрә бүген күрербез. Бүген мәктәп елларын искә алырбыз. Ә менә сезнең мәчетегезгә килгәндә, сез бит инде гаилә мәчетенең имам-хатыйбы. Анда менә яшьләрне, татар яшьләрен дингә, телебезгә тартыр өчен нинди проектлар эшлисез, нинди проектлар өстендә эш алып барасыз? Әлбәттә, иң беренчедән, ислам дине булгач, без төрле юллар белән шушы әдәп-әхлакны, тәртипне, динебез ничек нәрсә өйрәтә. Мәсәлән, без намазны кешегә бер сәгатьтә өйрәтеп бирәбез. Менә кемнәр әле курка, әле ничек намазны өйрәним, укыйм дип, менә бер сәгатьтә өйрәтә алабыз, килегез, рәхим итеп. Һәм башка-башка менә хәтта бәләкәй балалар килә, аларны уйнатып өйрәтәбез. Аллага шөкер, һәм аерым, әлбәттә, үзебезнең туган телебезне өйрәтәбез, чөнки күп гаиләләрдә татарча аралашмыйлар, татарча белмиләр. Шул сәбәпле менә балалар да, олылар да килеп татар телен өйрәнәләр. Хәммәтова Эльмира Мифтах кызы, танылган телевидение дикторы, тележурналист, актриса, ТАССРның халык артисты, Россия Федерациясенең атказанган артисты. Мәдәният һәм сәнгать эшлеклеләре турында тапшырулар сериясен әзерләгән автор. Сәхнә циклы, рәссамнар тормышыннан эпизодлар, җомга көн кич белән һәм башкалар. Үз эшенең остасы Эльмира Мифтаховна үзенең 40 елга якын тормышын телевидениегә багышлаган шәхес. Эльмира ханым, сөйләп китегез әле, менә ул еллардагы телевидение нинди иде, хатирәләрегез белән бүлешегез әле. Беләсезме, Гөлназ, без эшли башлаган вакытта ул телевизорның башлангыч чоры иде әле. Ул шундый зур дулкынлану, ниндидер бер хыяллар белән яшәгән вакыт. Әле мин укучы булган вакытта, 80 мәктәптә укыганда ук балалар студиясенә безне сайлап алды да Гали абый Хөсәенов. Һәм менә безне шушы актерлык остазлыгына өйрәтә башлады. Рәшидә апа Җиһаншина килеп безгә актерлык осталыгы буенча дәресләр үткәрә иде. Аннан безне җырларга өйрәтәләр иде, сөйләргә өйрәтәләр иде. Гали абый Хөсәенов нигәдер миндә ниндидер дикторлык сыйфатлары күрде микән шул вакытта ук. Ул мине үзенең тапшыруларына ала башлады. Спектакльләрдә дә уйнарга, аннары соң ведущий буларак, алып баручы буларак диктор текстын әйтергә һәм менә безнең укытучылар бит инде алар. Мин аларны телевидениедә аяк басканда безнең телевидение профессиясенең һөнәренә өйрәткән беренче укытучылар итеп карыйм. Һәм Гали абый әйтә иде, нәрсә генә сөйләсәң дә, буш сөйләмә. Һәрвакытта да синең ниндидер фикерең булырга тиеш. Подтекст дигән нәрсә, тел асты дип Асия апа әйтә иде безнең Хәйруллина. Күрәсезме, камера сезне ничек ярата, сез камераны ничек яратасыз. Без ияләшкән инде. Гармония барлыкка килде. Мин эшли башлаган вакытта да тамашачылар, яисә камера дип шулай итеп телевидение теле белән сөйләшә идем. Мин бу энергияне тоям, минемчә, бу энергия камера аркылы тамашачыларга да хәзер Шулайдыр, шулайдыр дип уйлыйм. Рәхмәт. Бөтен тамашачыларга да үземнең рәхмәтемне онытмаган өчен белдерергә телим. Хәерле көннәр булсын. Ассаламу алейкум, мөхтәрәм җәмәгать. Инде бүген менә шундый искиткеч матур чара. Минем шәхсән үземнең мондый чараларда катнашканым булмады. Бүген аеруча дулкынланып катнашам бу чарада. Татарча диктант дип атала. Димәк, Каюм Насыйри, Әбүгалисина 12 яшенә җиткәндә, Әбүгалисина инде бик күпне белүче гыйлем иясе булып җитеште. Төрле фәннәрдән үзе дә башкаларга сабак укыта башлады. Үзеннән күп зур балалар аннан дәрес алдылар. Ул төшкә кадәр балаларга сабак укытты, төштән соң, урамга чыгып, алар белән рәхәтләнеп уйнап йөрде. Аның бу гадәте кайбер кешеләргә бер дә ошамый иде. Аңа, Син шундый галим, шундый акыл иясе кешесең. Никадәр балаларга сабак өйрәтәсең, белем бирәсең, ә үзең надан балалар белән уйнап йөрисең, диделәр. Әбүгалисинаның моңа бер дә исе китмәде. Ул, Кешенең һәр яшендә үзенә күрә бер матурлыгы була, Сабыйлыкның матурлыгы уен белән, дип җавап бирде. Орфография буенча авыр дип саналган безнең сүзләр, алар була инде безнең Әбүгалисина, гадәт, никадәр. Ә инде без башлыйбыз диктантны Аллага тапшырып. 12 яшенә җиткәндә 12 яшенә җиткәндә, Әбүгалисина инде бик күпне Әбүгалисина Әбүгалисина бергә языла дип беләбез. Әйе, бергә. Әбүгалисина инде бик күпне белүче Гыйлем иясе булып җитеште. Инде бик күпне белүче гыйлем иясе булып җитеште. 12 яшенә җиткәндә Әбүгалисина инде бик күпне белүче гыйлем иясе булып җитеште. Төрле фәннәрдән төрле фәннәрдән үзе дә башкаларга сабак укыта башлады. Төрле фәннәрдән үзе дә башкаларга сабак укыта башлады. Ничек балалар? Язып буламы? Әйе. Яхшы. Инде әйдәгез беренче җөмләне шулай иң баштан укып, тикшереп карыйк. Киләсе җөмләләрне алай ук тикшереп тормабыз. 12 яшенә җиткәндә Әбүгалисина инде бик күпне белүче гыйлем иясе булып җитеште. Төрле фәннәрдән үзе дә башкаларга сабак укыта башлады. Үзеннән күп зур балалар Үзеннән күп зур балалар аннан дәрес алдылар. Үзеннән күп зур балалар аннан дәрес алдылар. Ул төшкә кадәр Ул төшкә кадәр балаларга сабак укытты. Ул төшкә кадәр балаларга сабак укытты. Төштән соң урамга чыгып, Ул төшкә кадәр балаларга сабак укытты. Төштән соң урамга чыгып, алар белән рәхәтләнеп уйнап йөрде. Бу җөмләне тагын укыйбыз. Ул төшкә кадәр балаларга сабак укытты, төштән соң урамга чыгып, алар белән рәхәтләнеп уйнап йөрде. Аның бу гадәте кайбер кешеләргә аның бу гадәте Кайбер кешеләргә бер дә ошамый иде. Аның бу гадәте кайбер кешеләргә бер дә ошамый иде. Аңа Син шундый галим, шундый акыл иясе кешесең. Аңа Монда куштыру объект инде, Аңа. Син шундый галим, шундый акыл иясе кешесең. Бу мөрәҗәгать буларак. Әйе, мөрәҗәгать, әйе. Бу син шундый галим. Әйе, син шундый галим, шундый акыл иясе кешесең. Бу инде э, Абу Гали Синага әйтәләр. Син шундый галим, шундый акыл иясе кешесең. Ни кадәр балаларга сабак өйрәтәсең? Никадәр балаларга сабак өйрәтәсең? Син шундый галим, шундый акыл иясе кешесең, никадәр балаларга сабак өйрәтәсең, белем бирәсең. Ә үзең надан балалар белән уйнап йөрисең. Ә үзең надан балалар белән уйнап йөрисең. Диделәр. Ә үзең надан балалар белән уйнап йөрисең, диделәр. Булдымы? Тикшереп алабызмы бу җөмләне? Җөмлә генә түгел, менә бу мөрәҗәгать белән. Син шундый галим, шундый акыл иясе кешесең. Никадәр балаларга сабак өйрәтәсең, белем бирәсең. Ә үзең надан балалар белән уйнап йөрисең, диделәр. Әбүгалисинаның моңа бер дә исе китмәде. Әбүгалисинаның моңа бер дә исе китмәде. Әбүгалисинаның моңа бер дә исе китмәде. Ул Мөрәҗәгать хәзер була. Кешенең һәр яшендә үзенә күрә бер матурлыгы була. Кешенең һәр яшендә Монда ни х кирәк? Урындык дигәндә хмы или хат дигәндә хмы? Ничек ничек туры килә? Татарча. Дип йомшак итеп әйтелә икән. Димәк, нәкъ Искәндәр әфәнде әйткәнчә. Димәк, һәр яшендә татарча дип әйтелә. Сез әйткәнчә урындыкка ошаган. Хәр димим. Безне шулай дип өйрәттеләр мәктәптә. Шулаймы? Хәр димим. Һәр дим. Ага. Менә. Һәр яшендә үзенә күрә бер матурлыгы була. Кешенең һәр яшендә үзенә күрә бер матурлыгы була. Сабыйлыкның матурлыгы уен белән. Сабыйлыкның матурлыгы уен белән. Дип җавап бирде. Бик оста итеп җавап биргән. 12 яшенә булуга карамастан, чыннан да бик галим иясе булган. Сабыйлыкның матурлыгы уен белән, дип җавап бирде. Шушының белән безнең диктантыбыз тәмам. Инде хәзер өр яңа баштан тиз генә укып чыгып, соңгы хаталарыгызны төзәтергә сезгә мөмкинлек биреләчәк. 12 яшенә җиткәндә Әбүгалисина инде бик күпне белүче гыйлем иясе булып җитеште. Төрле фәннәрдән үзе дә башкаларга сабак укыта башлады. Үзеннән күп зур балалар аннан дәрес алдылар. Ул төшкә кадәр балаларга сабак укытты. Төштән соң урамга чыгып алар белән рәхәтләнеп уйнап йөрде. Аның бу гадәте кайбер кешеләргә бер дә ошамый иде. Аңа Син шундый галим, шундый акыл иясе кешесең, никадәр балаларга сабак өйрәтәсең, белем бирәсең. Ә үзең надан балалар белән уйнап йөрисең, диделәр. Әбүгалисинаның моңа бер дә исе китмәде. Ул кешенең һәр яшендә үзенә күрә бер матурлыгы була. Сабыйлыкның матурлыгы уен белән, дип җавап бирде. Аллага шөкер, без менә шулай татарча шушындый матур-матур чаралар оештырабыз икән. Бу бик зур әйбер. Бу мактауга гына түгел, бу безнең горурлыгыбыз. Һәм дә менә шундый матур чараларны, аларны киңләтеп, зурайтып, һәр даимча эшләргә насыйп булсын. Һәм Бөтендөнья татар конгрессы бу проектка алынуы һәм төп оештыручысы булуы, ул шулай ук аерым игътибарга лаеклы эш. Әйе, сез бу текстны укыганда, менә бу Әбүгалисина образы аша күз алдына Каюм Насыйри үзе килеп басты. Менә әйтерсең лә Әбүгалисинаның авызыннан ул әйтә, ул җиткерә бу фикерләрне безгә. Әйе. Инде, кадерле дусларыбыз, безнең бүгенге менә шушы кечкенә булса да, ләкин мәгънәви тарафтан бик олы булган дип уйлыйм, менә шушы безнең чарабыз инде ахырына якынлашты. Дусларым, телебезне онытмыйк. Телне оныткан кеше кеше булмый инде ул. Үзеңнең, үзеңнең әни, дәвәти, бабай, әби, бабай телләрен. истә тоткан, шуларда сөйләшкән кешеләр генә макту, матур, якты киләчәккә лаек. Исән булыйк, күрешкәнче. Шакиров Данис Фәнис улы, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты. Бөтендөнья татар конгрессы Милли шура рәисенең беренче урынбасары. Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе. Диктант текстлары турында да белешмә биреп китсәк иде. Э, кайдан чыгып, э, кемнәр тарафыннан сайланыла әлеге текстлар һәм ни өчен быел нәкъ менә әлеге текстлар сайланылды? Чөнки, э, беренчедән, бу эшне без Казан федераль университеты, филология һәм мәдәниятара багланышлар институты белән берлектә э, анда укыткан безнең укытучыларыбыз, галимнәребез, белгечләр, экспертлар тарафыннан мин бу эшкә менә без таянып һәм безгә терәк булган э, әлеге филология һәм мәдәниятара багланышлар институты җитәкчелегенә, аның директорына Рәдиф Фкатович Замалетдиновка, Җамалетдиновка аерым рәхмәтләрне җиткерәсем килә. Ул текстларны без алар белән бер рәттән менә бергә утырып сайлыйбыз. Әлбәттә, менә бу текстлар сайланганнан соң һәм җыелып алганнан соң, бу бит инде төп ул проект, чара, акция, билге кую төп ният түгел бездә. Безнең төп ният инде, әлбәттә, менә барлык халкыбызны киң колачлы дәрәҗәдә бу акцияне оештыру, барлык җәмәгатьчелекне, төрле катлам вәкилләрен, төрле буын вәкилләрен әлеге чарада катнаштыру, халкыбызны уятып җибәрү. Ә, менә без еш кына татар телен саклау, үстерү турында сүз алып барабыз, ә менә әлеге проект ул мавыктыргыч һәм кызыклы ысулларның, алымнарның берсе. Ә, һәм шулай ук безнең филология һәм мәдәниятара багланышлар институтлары галимнәре тарафыннан, белгечләре тарафыннан Әлеге текстлар тикшерелә һәм аерым орфографик, стилистик яисә логик басымга бәйле булган менә әлеге хаталарны, нинди мәсьәләгә аерым игътибар итәргә кирәклеген, кулланылыш даирәсе, татар әдәби теленең белү дәрәҗәсен дә менә анализ ясаганнан соң бу текстлар белән әле менә аның менә шундый фәнни методологик нигезен дә булдыра ул бу, бу чара. Рәфикова Алсу Руслан кызы. Халыкара татар кызы 2025 бәйгесе җиңүчесе. Тумышы белән Төркмәнстаннан. Мәхмүт Колый исемендәге Төркмән дәүләт университетының химия факультетында белем алган. Казанга күченү турында хыяллана. Уйлап кына карагыз әле, Төркмәнстаннан Татарстанга кунакка диеп килеп, Татар кызы бәйгесендә катнашып, анда җиңеп, монда калган татар кызы минем янәшәмдә. Алсу, бу чынлап та шулай булды, әйме? Исәнмесез, әйе, шулайрак булды инде бәйгедән соң. Син ялгыш кына килеп катнаштың бәйгедә. Э, ялгыш дип инде ялгыш түгел, инде язмыш булгандыр ул, ялгыш түгел. Э, ну, катнашып карыйм әле дигән идем, э, һәм менә шундый нәтиҗәләр булып чыкты. Татар кызы бәйгесендә катнашыр өчен Кызлар нәрсә эшләргә тиеш? Менә нәрсәдән башлап җибәрергә бу эшне? Проектка мин җиңел өчен килмәдем. Мин үземнең татар телемне, татар гореф-гадәтләрен тирәнрәк өйрәнергә килдем. Җиңермен дигән фикерем юк иде. Иң авыры нәрсә булды? Иң авыры иҗади этап. Авыр дип авыр түгел, 29 кызның эченнән 28-нче чыгыш ясадым мин. Һәм көтеп әз генә стресс кичердем. Әйе, стресс кичердем. Шуңа күрә иҗади этап әз генә кыенрак булды дип әйтик. Тормышыгызда яңалыклардан курыкмагыз һәм әйтәләр бит, кайда куркыныч булып күренсә сезгә, менә шушы җиргә барырга тиешсегез. 100% килешәм. Әйе. Менә шул сүзләрне җиткерәсем килә кызларга. Закиров Равил Ислам улы, яшь башкаручы, популяр блогер, үз блогын татар телендә алып бара. Тумышы белән Чирмешән районы Иске Кади авылыннан. Хәзерге вакытта иң популяр блогерларның берсе Равил бүген безнең белән. Ул килергә курыккан иде. Ә нәрсә булыр? Ә яза алырмынмы дип. Ну ничек яза алдыңмы, Равил? Исәнмесез. Гөлназ, бер караганда җиңел булды, әйеме? Ә икенче караганда, әйеме? Курку хисе бит ул бар. Теге хурлыкка калырмын дип, әйеме? Оятка калырмын дип. Чөнки аны бит син бөтен Татарстанга күрсәтеп язасың, әйеме? Әмма менә Искәндәр абый Хәйруллинның матур иттереп укуы, матур иттереп йомшак кына аңлатуы име күңелгә ятты. Шуңа күрә бик әйбәт үтеп китте. Равил, мин сиңа шулай ук әзерләп куйдым интерактив сораштыру. Мин тиз генә сиңа русча сүзләр әйтәчәкмен вакытка. Син аларның тәрҗемәсен әйтергә тиеш буласың. Бер, ике, өч. Недоразумение. Аңлашылмаучанлык. Холодильник. Суыткыч. Обращение. Мөрәҗәгать итү. Патриот. Патриот, патриот. Ватан. Ватандашлык. Пә. Кем? Ватанпәр. Пә, ватанпәр. Калдырып торабыз. Эхо. Эхо, эхо инде. Әлфин Әдһәм җырлый. На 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 на. Кайта. Кайта. Кайтаваз. Кайтаваз, әйдә. Улитка. Теге инде, теге, ну, теге инде, аңладың инде. Ике сүздән тора. Ничек әле? Ә, ә, кә. Әкәм текәм? Әкәм текәм. Личный. Шәхсән. Шәхси. Шәхси. Ә, син безнең белмәдең ә, патриот дигән сүзне. Ватан пәр. Ватан пәрвар. Ватан пә, пә, ничек? Ватан пәрвар. Ватан. Ватан пәрвар. Ватан пәрвар. Татарча диктант гомум белем тикшерү акциясе шуның белән тәмам. Өч өлеш, өч диктант. Татарстан һәм Башкортстан Республикасы өчен, Россия төбәкләрендә яшәүче татарлар өчен һәм чит илдә яшәүче татарлар өчен. Бүген һәр теләгән кеше студия кунакларына кушылып, безнең белән онлайн форматта диктант язып карый алды. Үзегез язган диктантларыгызны алдагы сәгатьтә диктант нокта татар сайтына юллагыз. Аларны филологлар, профессорлар, филология фәннәре докторлары тикшерәчәк. Һәм нәтиҗәләр 16 декабрьдән соң әлеге сайтта барлыкка киләчәк. Рәхмәт татарча диктант акциясендә катнашуыгыз өчен. Татарлар, бергә булыйк, бердәм булыйк. Сезнең белән мин Гөлназ Сәфәрова идем. Исән сау булыгыз. Иң мөһиме, үзебезне, телебезне һәм якыннарыбызны саклыйк.